Ишек ачык. Кирегез. Кызларга сәлам. Егетләргә дә сәлам. Күренмисез дә, тавышыгыз да ишетелми. Эшегез күп икән. Хәлләрегез ничек? Хәзергә әйбәт. Әйдә уз. Бигрәк шәп егет инде син Рүзәл. Кайгыртучан үзең. Андый егетләр ошамыймы әллә сезгә, кызлар? Ярар, мактагач та елмаеп торма. Әллә сагыш чәйнисеңме? Сагызны бөтен кеше чәйни. Егетләргә кызлар янында сагыш чәйнәү килешми. Белеп тор. Ярар. Аның каравы мин тәмәке тартмыйм. Кайбер кызлар тәмәке дә тарта әле. Билгеле, бу начар гадәт. Беләбез, ләкин без бит андый кызлар түгел. Бездә башта ишек шакыйлар, аннары гына керәләр иде. Ачуламагыз инде, кызлар. Үзем дә беләм. Шундый сабырсыз кеше инде мин. Бик вакытлы кирдең, Антон. Сабырсыз булсаң да, кызларның акыллы сүзләрен сабыр гына тыңлап тор. Антон тел бистәсе бит ул. Аның белән күп сөйләшү файдасыз. Кызлар, лекция дәфтәрегезне генә бирегез дә, без китәбез. Икәүләп кергәч бирәбез инде. Рәхим итегез, югалтмагыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Кызлар, сау булыгыз. Сау булыгыз, егетләр.